20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеш, хәзер булачак темалар турында. Гади генә кагыйдәләр тормышны саклап кала ала. Газ колонкаларын файдаланганда нәрсәләрне белергә кирәк? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Урам киңлегендәге, кеше биеклегендәге законсыз чүплек. Газель фургон белән киләләр, фургон газель белән. Тиз-тиз генә аргыталар да, китеп баралар шупырткына. Тиз генә. Казанның Учительский урамындагы бу урынны ни өчен берничә еллар инде чистартып бетерә алмыйлар? Тулырак Алия Сабирова. Төсендә, тәмендә карыйлар, милли булу кирәкме? Ашсу осталарының Юнус Әхмәтҗанов исемендәге халыкара турнирында катнашучылар өчен таләпләр ничек үзгәргән? Гөлназ Сайфетдинова күрде. Елның көтеп алынган вакыйгасы. Жырны бергәләп сайладык. Ул инде бүгенге көндә хәзер бик популяр булган җыр Киев-Каз юллары. Булгар радиосы милли музыкаль премиясе бу ел нинди үзенчәлекләре белән шаккаттырачак? Серләрне Инзилә Хөсәенова чиште. Кышка кергәндә республикада сөрем газы белән агулану очраклары арта. Соңгы атнада гына Казанда 3 очрак теркәлгән. Узган төндә Фәнни шәһәрчектәге йортларның берсендә 48 яшьлек ир белән 38 яшьлек хатын агулана. Тикшерү комитеты бу хәлдән соң җинаять эше дә кузгатты. Әлеге мәсьәләнең даими контрольдә булырга тиешлеге турында республика президенты Рөстәм Миңнеханов 5 ноябрьдә генә әйткән иде. Ул вентиляция каналларының төзеклеген тәэмин итәргә кушты һәм кешеләр газ турбаларын үз белдеге белән ялгарга тиеш түгел диде. Фәнни шәһәрчектә яшәүчеләр әйтүенчә, аларның фатирларында төтен чыгу юлларын тиешенчә тикшермәгәннәр. Рания Абдрахманова дәвам итә. Әле бүген төнләгенә Фәнни шәһәрчек урамындагы менә шушы йорттан ашыгыч ярдәм машинасы 2 кешене хастаханәгә алып китә. 48 яшьлек ир-ат белән 38 яшьлек хатын-кыз сөрем газы белән агуланган. Хәзер әлеге хәлнең ничек килеп чыкканы ачыклана. Менә 50 ел була. Менә бу ел. Без монда торабыз. Без самый старшылар инде. Әле мондый хәл юк. Гариповлар гадәттән тыш хәл булган фатирның күршеләре. Бу йортта ярты гасыр яши. Элек барлык төр хезмәткәрләр еш килә иде диләр. Хәзер исә газ җиһазларын тикшерүчеләрне генә күрәләр икән. Елга бер кирип чыгалар инде алар. Куллар куябыз и все, белмим. Майлап китәләр инде алар газ плитәләрен, ниләрен, колонкаларны. Менә төтен чыгу һәм җилләтү каналларын тикшерүчеләрне күптән күргәнебез юк ди бу йортта яшәүчеләр. Фатир хуҗасы бүлмәдә һава ничек алышынуны үзе карарга булды. Ана. И бу тәрәзә ачык килешме? Аналар бит чистартырга тиеш. Бер вакыт килделәр, хуҗа хатын-кыз. Кирделәр дә муттыгына киенгәннәр. Үзеге чистартырга тиеш ди. Бит 2 яшьтә түбәгә менеп анда чистартамын. Элегрәк киләләр я, йөриләр я. Но вот как бы чагыштырмача әйткәндә Дербышкадан мәсәлән, анда инде вот капитально жюриләр квартирадан квартирага көне төне йөри анда газовик, его все аны барысы да биткә беләләр. Монда менә мин вообще күргәнем юк, чтобы кто-то что-то делал. Фәнни шәһәрчек урамындагы бүгенге очрак буенча җинаять эше дә ачканнар инде. По данному факту следственным органам Следственного комитета Казанның Совет районындагы йортта сөрем газы белән агулану очрагы буенча Россия тикшерү комитетының Татарстан буенча тикшерү органнары тарафыннан җинаять эше ачылды. Куркынычсызлык таләпләренә җавап бирми торган хезмәт күрсәтү маддәсе буенча хәзер булган хәлнең барлык нечкәлекләре ачыклана, тиешле экспертизалар турында карар кабул ителә. Мондый хәлләр булмасын өчен газ җайланмаларыннан дөрес файдаланырга кирәк дип белгечләр. Газпром Трансгаз Казан оешмасы мәгълүматлары буенча хәзер Казанда 2197 күп фатирлы йорт газ колонкасы белән җиһазландырылган. Быел гына шундый өйләрдә сөрем газы белән агулануның 27 очрагы теркәлә. Аларда 57 кеше зыян күргән. Отравление угарным газом происходит. Сөрем газы белән агулануның беренче сәбәбе газ җайланмасын дөрес файдаланмау. Инструкциядә акка кара белән җайланма эшләгәндә саф һава кирип торырга тиеш дип язылган. Сөрем газы агула, исе юк, кеше аны сизми. Бүген башкарма комитет җитәкчелеге журналистларга Ярослав Гашек урамындагы йортны күрсәтте. Биредә капиталь ремонт программасы буенча газ үткәргечләрен алыштырганнар, сигнализатор һәм газны автомат рәвештә туктату җайланмасы куелган. Датчики безопасности, которые распознают наличие газа. Вот мы на них подаем газ из газового баллона. Вот он сработал.
Ягъни газ чыга башлагач сигнализатор тавыш бирә, аны сүндерүче булмаса, автомат рәвештә фатирга газ бирү туктатыла. Сырым газы бүлмәдә нигә җыеласың? Иң күп кагыйдә без улар газ колонкаларына кагыла дип белгечләр. Алар я юыну бүлмәсенә урнаштырылган, я шкаф белән капланган, я җилләтү каналына вентилятор куелган була. Булар барысы да системаны бузып, өйдә сырым газы белән агулану мөмкинлеген барлыкка китерә. Иң мөһиме, газ колонкасын кабызыр алдыннан тяга тикшерергә тиеш. Әгәр дә тяга начар булса, тяга булмаса, газовый колонка белән кулланырга ярамый. Тәрәзәне ачырга кирәк, һаваны, то есть дымоходны тикшерергә кирәк. Әгәр дә дымоход тәрәзәне ачкачта тяга барырга килмәсә, дымоходны тикшерергә кирәк. Фатир эчендәге газ плитәсе, үткәргечләре һәм колонкасын газ хезмәткәрләре тикшерсә, төтен чыгу һәм җилләтү каналларын чистарту өчен идарәче оешма җавап бирә. Алар махсус хезмәтләр белән килешү төзи. 2018 елдан бирле коммуналь түләүләр квитанциясендә моның өчен аерым тариф бар. Специализированная организация обслуживает ал йортларны. Счет фактурада ул эш өчен тариф бар. Заявление килә, без аларны подрядчиклар белән отрабатываем, карыйбыз. В основном заявкалар килә вентиляция эшләмәгәнгә, кеше сизә, исләр чыгып китмей. Шуңа күрә ул заявка килгәндә без подрядная организация сразу үти башлый аны. Кешегә кереп, дымоходлардан өстән карап, зонтлар төшереп, ул инженерный коммуникацияларны тикшерәләр. Төтен чыгу һәм җилләтү каналларын тикшерүнең нормативы бар. Трубалар тыгылу очракларын гариза буенча карыйлар. Кирпичтән ясалган төтен чыгу каналын 3 айга бер тапкыр, бетон торбаны елга бер тапкыр тикшерергә тиешләр. Газ колонкасы булган фатирларны белгечләр елга 2 тапкыр килеп тикшерергә, төзеклеген карарга тиеш. Әмма шунысы бар. Подрядчы оешманың гаризаны үтәгәнен яки төтен чыгу каналын ничек тикшерүен контрольдә тотучы юк. Шуңа фатир хуҗаларыннан уяулык сырала. Эш башкарылмаса, дәүләт трак инспекциясенә мөрәҗәгать итәргә мөмкин дип белгечләр. Рания Абдрахманова, Рузель Шәрипов, Данил Филатов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. 1 декабрьдән тора коммуналь хезмәтләр өчен тарифлары 9%-ка күтәреләчәк. Россия хөкүмәте рәисе Михаил Мишустин шул хактагы карарны имзалаган. Бәяләр кайнар һәм салкын су, электр энергиясе, газ шүп чыгарган өчен артачак. Яңа суммалар белән квитанцияны киләсе елның гыйнварында таратачаклар. Илнең икътисади үсеш министрлыгы хәбәренә караганда, 2023 елның 1 июленә планлаштырылган индексация хәзергә күчерелгән, әмма киләсе ел ярымда тарифлар үзгәрмәячәк. Казанның Учительская урамында еллар буе җыештырылмый торган чүплек бар. Аның биеклеге кешедән дә зуррак һәм аны һичшиксез башкаланың иң узын чүплекләренең берсе дип атап булыр иде. Әлеге биләмәләр Идел буе районына карый, аны айга ким дигәндә бер килеп җыештырабыз, әмма тагын барлыкка килә диләр. Янәсе, якын тирәдәге бистә халкы һәм предприятиеләр чүплей. Җәйдән бирле моннан 150 КАМАЗ калдык чыгарылган. Ни өчен төрле җаваплы оешмаларга даими мөрәҗәгать итеп туруларына да карамастан, бу урынны чистартып бетерә алмыйлар соң. Тулырак Сабирова. Ужас. Җири торган түгел монда. Урам киңлегендә, кеше биеклегендәге законсыз чүплек, озынлыгы да 20 метрлап. Бу тау өемнәренә Казанның Учительская урамында юлгасың. Калдыкларны монда контейнерларга гына тутырмыйлар. Фәридә Бабкова көндә шушы чүплек яныннан уза. Бу мәсьәлә халыкны инде күптән борчый ди. Газель фургон белән киләләр, фургон газель белән. Тиз-тиз генә ыргыталар да, китеп баралар шыпырткына, тиз генә. Кеше күргәнчә. Инде монда самосервис чүплеге җыелды. Шәхси хуҗалыклар, аларның мусорлары менә көз буе бакчалар җыштырдылар, хәзер бөтен мусор шушында. Сул якта машина юлы, уң якта чүп-чар өеме. Якын тирәдә яшәүчеләр сүзләренчә, монда хәл җәй көне башланган. Күргәнебезчә, монда көнкүреш калдыклар гына түгел, иске җиһаз, тәгәрмәчләр, төзелеш материаллары да бар. Вахитов һәм Идел буе районнары хакимиятендә хәбәр итүләренчә, мәйданчыкны даими чистартып торалар. Җәй һәм көз айларында гына моннан 150 машина чүп түккәннәр. Мы знаем о такой проблеме, как несанкционированная свалка. Учительская урамындагы законсыз чүплек турында без беләбез. Хәзер Татарстанның экология министрлыгы белән берлектә бу мәсьәлә буенча эш алып барыла. Проблеманы чишү юлларын карыйбыз, мөмкинлекләр эзлибез. Җәен бу тирәдә сосы ис таралса, хәзер инде монда күселәр, хуҗасыз этләр ияләшкән, кимерүчеләр күрше йортларда да күренә башлаган. Күселәр җыри инде, күселәр җыри. Ана игә керәләр, нигә менә организацияларга керәләр, анда рәхәтләнәләр. Якын тирәдә яшәүчеләр дәүләт хезмәтләре порталында да мөрәҗәгатьләрен калдырган, әмма артык үзгәрешләр юк диләр. Госуслугада хат язган идем, фотографияларны җибәргән идем, машиналар килгән иде, чистарткан иде, ләкин кеше бу чүпне ташлый да ташлый.
кешенең бер нинди дә соз дигән әйбере юк. Без шунда вакытта гына бирегә шүп тиягән трактор килде. Тик камераны күргәч, ул колдыкларны контейнерга бушатырга булды. Экология министрлыгыннан хәбәр итүләренчә, сентябрь аеннан гына бирегә 16 тапкыр рейд оештырылган. 3 кешене тоткарлыйлар. Шүпне монда күбесенчә теленә ташлыйлар диләр. УКПЖКХ контейнер площадкаларны давай андагы якындагына поселокка, тракторның урамына күчерик диделәр. Шуннан соң без аннан соң ничек булса да бу пычмакны ябырга кирәк дип мөрәҗәгать белән чыктык. Анда или кыйма белән тотып алырга кирәк, или анда бетонный блоклар белән капларга. Чтоб машиналар, тракторлар, зур техника кирип, бу шүпләрне түкмәсеннәр өчен. Видео күзәтү камералары куюда тиешле нәтиҗәләргә китермәделәр экология министрлыгында. Мондый тәҗрибә Казанның авиатөзелеш районында булган инде. Шүп иемнәре кимегән, ләкин кешеләр калдыкларны башка җиргә ташый башлаган. Учительский урамындагы мәсьәлә кайчан хәл ителер, әлегә билгесез. Олия Сабирова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Быел республикада 231 вазифаи зат ришвәт алганда тотылган, шуларның 31 дәүләт органнары, 200 җирле үзидарә җитәкчеләре. Бу турыда Татарстан президентының коррупциягә каршы сәясәт мәсьәләләре идарәсеннән хәбәр иттеләр. 5 кешегә карата җинаять эше ачылган. Татарстанның экология министрлыгы идарәсенең бер хезмәткәре ришвәт алуда гаепләнә. Әтнә районында авыл җирлеге башлыгы бюджет акчасын үзләштерергә җыенган була. Шүпрәледә төзелеш һәм архитектура бүлегенең баш белгече үй салучы танышына субсидия вәгъдә итә. Лоиш районы башкарма комитетының элекеге хисапчысы үзенә тора калыр өчен законсыз рәвештә субсидияда рәсмиләштергән. Тикшерүдә табылды күп кенә ялгышлыклар, алар булмасын өчен без хәзер беренче көннән безнең җир буенча комиссияга безнең бөтен специалистлар, юристлар, исполкомның хезмәткәрләре кертелгән. Без инде моны кертәбез коллегияльне булсын, ачык булсын. Бер генә кеше эшләмәй, бер генә кеше кабул итмәй, ул инде күмәкләп, менә бергәләп, менә комиссияда һәрбер сорауны карыйбыз. Количество лиц, которые попадают в коррупционную ситуацию, согласно их. Быел ришвәт алучылар саны 2 тапкырга кимегән. Узган елның бу чорында 1000-нән артык кеше ачыкланган иде. Бүген республикада хәл тотрыклы. Соңгы 5 ел эчендә гражданнарның 10% гына коррупция белән бәйле хәлләргә тарыган. Водоканал киләсе елда казанлыларга хезмәт күрсәтү өчен 17 миллион сум акча тотарга планлаштыра. Менә хезмәткәрләренә эш киемнәре алуга инде 31 миллионнан артык сарыф иткән. Дөрестлек кайда, акча кая китә? Бу сорауга җавапны Реальное время интернет газетасы журналистлары да эзләде. Зәй районының поручик авылы халкы якташлары истәлеген мәңгеләштерде. 22 яшьлек Дмитрий Милочкин танкчы Луганск халык республикасында хәрби бурычын үтәгәндә һәлак булган. Ул укыган мәктәпнең музеенда тормыш юлын чагылдырган стенд урнаштырдылар. Бирдә егетнең бала чактагы мәктәп еллары, армиядә хезмәт иткән һәм спорт өлкәсендәге уңышларын тасвирлаган фотосурәтләр урын алган. Дмитрий Милочкин батырлык орденына лаек. Бүләкне аның әти-әнисенә тапшырачаклар. Мәскәү аэропортларында террордан саклану өчен көчәйтелгән режимда эшли башладылар. Шереметьево, Домодедово, Внуково һава аланнарында терактка каршы туру өчен 3нче дәрәҗәдәге әзерлек игълан ителде. Казанның Габдулла Тукай исемендәге аэропортна иң заманча иминлек системалары белән җиһазландырылган. Шуңа бирдә эш шартлары үзгәрмәгән, хезмәткәрләр өчен даими рәвештә махсус өйрәнүләр үткәрәләр. Гадәттән тыш хәл килеп чыккан очракта нишләргә кирәклеген аңлаталар дип хәбәр итте матбугат хезмәте. Пассажирлардан рейска теркәлер өчен алданрак килүләрен генә сорыйлар. Бүген махсус хәрби операциядә катнашучыларга Казаннан гуманитар ярдәм җибәрелде. Аны ярдәм янәшә республика хәрәкәте белән бергәләп туплаганнар. Хәрбиләргә кирәк яракларны башкала халкы, төрле оешма предприятиеләрдә эшләүчеләр, уку йортларыннан китергәннәр. Бу юлы Казан дәүләт медицина институты дарулар һәм медицина җиһазлары белән тәэмин итә. Тартмаларда шулай ук озак саклана торган азык-төлек, кышка җылы кием салым, эш кораллары бар. Хәзер республикада гуманитар ярдәмне туплау өчен 85 пункт эшли. Татарстанлылар кирәк яраклар да шулай ук хәрбиләрнең рухын күтәрү өчен рәсем һәм хатлар да җибәрә ала. Мөрәҗәгатьләр өчен кайнар линия телефоны бар, аның номерын сез экранда күрәсез. Склад, на котором мы находимся, работает каждый день. Әлеге склад һәр көнне эшли. Республиканың төрле районнарыннан, башкала халкыннан, оешмалардан килгән ярдәмне шушында туплыйбыз. Соңыннан алар йөк машиналарына тутырылып, я Лисичанск халкына яки өлешчә мобилизация буенча чакырылган хәрбиләргә җибәрелә. 2 республиканских больших склада. Мы отправляем. Без яраларны бәйләү материаллары җибәрәбез. Шулай ук антибиотиклар һәм вирусларга каршы даруларга ихтыяҗ бар. Буш белән март аеннан бирле шөгыльләнәбез.
Qozan Federal Университеті обсерваториясын ЮНЕСКО қорамағына кіртуге әзірлік бара, әліге ул ұйышманың олдан түзіле тұрған объектлар исемлігінде тұра, обсерваторияның ЮНЕСКО талапларына туры келу-келмеуін 2021 жылда текшіре башладылар. Нәтижесі келесі ел башында илан етілерге тиеш. Қазіргі вақытта ЮНЕСКО тарафынан Татарстанның 3 мәдәни мирас объекты соқлана. Олар Qozan Кремле, бұрынғы Бұлғар хайкелләре, Зия Утрау шәһәршегендәге Успения соборы һәм ғибадатхана. Мындай тарихи хайкелләрне саклау эше дөньяда 1972 жылдан бирле мәдәни һәм табигый мирасын саклау конвенциясы нигезендә алып барыла. Быел аны кабул итүгә 50 ел тулды. Юбилей уңайыннан 4-9 декабрь көннәрендә Казанда халыкара форумда оештырылачак. 49 елдан килгән белгечләр Татарстан тәҗрибәсен өйрәнеп, һәйкәлләрне саклау хакында фикер алышачаклар. Бүген журналистларга аның программасында игълан иттеләр. Безнең команда, безнең шәхесләр бар. Беренчедән Минтимер Шарипович Шаймиев. Мирасыбызны саклау өчен ул бик зур эш алып бара. Һәм сез үзегез күрәсез, дәүләт тарафыннан һәм кешеләр тарафыннан безнең бик зур ярдәм күрсәтелә мирасыбыз саклау өчен. Татарстан Республикада һәйкәлләрнең җыелмасын эшләдек. Ул берничә том, 7-8 том, бүгенге көндә анда археологик объектлар, архитектура, аннан соң шул ук тарих, 7,5 һәйкәл бүгенге көндә безнең республикада. Әлбәттә, бу зур эш бүген дә дәвам ителә. Бу якшәмбедә Казанда Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре форумы башлана. Монда Россиянең 48 төбәгеннән һәм 13 илдән 300-гә якын татар эшмәкәре килергә тиеш. Алар Яшелүзән районындагы предприятиеләргә барачаклар, сәнәгать объектларына сәфәрне бизнес үзенчәлекләре белән танышу өчен оештыралар. Программада шулай ук Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура утырышы, интерактив форматта республиканың инвестицияләр җәлеп итүчәнлеге темасына фикер алышу, бизнес алып баруга кагылышлы биремнәр дә булачак. Сишәмбе көнне форумның пленар утырышы Бәшир Рәмиев исемендәге IT паркта узачак, анда Рөстәм Миннеханов катнашырга тиеш. Татар булган өчен генә эшмәкәрне без җыймыйбыз. Алар шушы татар тормышында кайнап торырга тиешләр, ярдәм итәргә тиешләр. Матди яктан да, оештыру ягыннан да, һәм татар эшмәләреннән да тыш, аерым-аерым эшмәкәрләрне дә без җәлеп итәбез, чакырабыз. Бигрәк тә бизнес вәкилләрен. Чөнки аларны татар эшмәләренә дә тарту кирәк, Казанга тарту кирәк. Беренче тапкыр әлеге форумда Луганск Халык Республикасыннан һәм Әфганстаннан татарлар катнашачак. Иң зур делегация Башкортстаннан булачак. Күрше республикадан 18 эшмәкәр килә. Аларның берсе Рәшит Дилмиев, ул кыш үрчетә, аларның каурый, мамыкларын эшкәртә, чистартылганнарыннан кием тегәргә планлаштыра. Чиләбе өлкәсеннән Рөстәм Сәйид Галин биналарны озон белән дезинфекцияләү өчен яңа төр җиһазлар җитештерә. Мәскәү, Санкт-Петербург, Екатеринбург белән элемтәләре бар инде. Хәзер максаты Татарстан базарына чыгу. Бүген Казанда яшь ашсу осталары арасында халыкара турнир узды. Ул танылган ашсу остасы һәм халык рецептларын туплаган татар зыялысы Юнус Әхмәтҗанов исемен йөртә. Бәйгедә Россиянең 15 шәһәре, Казакстан, Үзбәкстаннан 350 студент һәм яшь пешерүчеләр катнашкан. Шуларның 8-е финалга чыга. Конкурс быел 5-нче тапкыр узды. Оештыручылар бу юлы аның асылын үзгәртә. Бу нәрсәдә чагыла соң? Миллилеккә зыян килмәгәнме? Моны Гөлнас Сайфетдинова күреп кайтты. Я готовлю маринад. Анастасия Михайлова Ижевскидан алманың кабыгында шүбен дәрәм итми аннан маринад әзерли. Ул Казанда укый. Конкурсның финалына чыккан. Юнус Әхмәтҗановның рецептларын белә. Кыз традицияләрне заманчалык белән бизәү яклы. Иске китаплардан да укыган бар күп рецептларны. Аларны үзебезчә үзгәртәбез, башка тәм бирәбез, заманчалаштырабыз. Бөтенләй башка ризык килеп чыга. Менә икенче катнашучы судак балыгын чикләү укмусында әзерли. Рыба любит лимон, укроп. Балык, лимон, укроп, петрушка, розмарин ярата дигән сүзләрне мин кабул итмим. Бу инде тапталган рецепт. Мин бөтенләй башка тәмләткечләр кулланам. Тәҗрибә ясыйм. Бу рулет судак балыгыннан ясалган, эчендә креветка һәм крабовый палочка. Бу эчпишмак, гөмбәдән һәм бәрәңгедән. Өченче финалист әзерләгән ризыкта аз булса да миллилек сизелә. Үземнекен кертергә яратам. Татар милли ризыкларыннан да алам бераз.
Тәҗрибә ясау яңалыкка омтылу күркәм күренеш билгеле. Тик танылган аш устасы, рецептлар җыйган, аларны таныткан Юнус Әхмәтҗанов исемен йөрткән конкурсның исеме генә калган булып чыга түгелме? Башка еллардагы кебек кияү пилмәне дә, бавырсак та, кош теле дә юк монда. Янәсе быел таләпләр үзгәргән. Мы в этом году объявили турнир национальной кухни, то есть Быел без милли кухня турниры игълан иттек. Катнашучы үзе яшәгән урында танылган ризыкны пешерә ала. Төп таләп ул шушы җирлектә җитештерелгән продуктлардан әзерләнергә тиеш. Юнус Әхмәтҗанов авылларда йөреп рецептлар җыйган. Без үзебезне аның дәвамчылары дип әйтә алабыз. Конкурста кайдадыр популяр булган ризыклар әзерләнә. Башка елларда конкурста шеф-поварлар катнашса, бүген кадрларга булган ихтыяҗны истә тотып, студентлар һәм стажы 3 елдан артмаган белгечләрне җәлеп иткәннәр. Һәр катнашучының остазы бар. Тәме булып, виды булмаса да, әйбәт түгел, виды булып, тәме булмаса да, ул все равно минус, это набирается все. Шуңа күрә камил булырга тиеш бөтен яклап. Исе дә, тәме дә, төсе дә, эш рәвеше дә, продуктларны әрәм итмәү дә, санитар таләпләрнең үтәлеше дә исәпкә алына. Иң күп баллар тәме һәм ризыкны тәкъдим итү өчен бирелә. Җиңүчене иртәгә Иннополиста таячаклар. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Елның иң матур һәм еш тыңланган җырлары, яңа алып баручылар һәм яңа номинацияләр Болгар радиосының милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасына бер айдан азрак вакыт калды. 10 декабрь көнне бу зур концерт инде 10-нчы тапкыр узачак. Пандемиядан соң беренче тапкыр залда янәдән тамашачыда булачак. Венера Ганиева, Филүс Кахиров, Илсия Бәдретдинова, Рифат Зарипов, Ришат Тухватуллин һәм башка бик күп җырчылар катнаша. Инзилә Хусаинова бүген оештыручылар һәм әлбәттә катнашучылар белән дә аралашты. Әлеге җыр хәзер тамашачылар арасында бик популяр ди Филүс Кахиров. Бигрәк тә өлешчә мобилизация буенча чакырылучы Артур Хәсәнов башкаруыннан соң. Шуңа күрә Болгар радиосы концерты өчендә шул җырны сайлаган. Милли премиядә тамашачы халыкчан моңлы җырларны ишетергә тели ди. Бергәләп сайладык. Ул инде бүгенге көндә хәзер бик популяр булган җыр, Киевказ юллары, Алла бирсә, уңышлыгына башкарып чыгарга насыйп итсен. Бу җыр инде хәзер мобилизованный егетләргә ул гимнга әйләнде инде. Венера Ганиева, Гүзәл Уразова, Айдар Галимов, Илсия Бәдретдинова, Эльмира Кәлимуллина, татар эстрадасының тагын бик күп танылган җырчылары бер сәхнәдә. Алар елның иң кайнар хитларын башкарачак. Беренче юбилей кечкенә генә булса да, быелгы 10 еллыгы тагы да истә калырлык итеп, тагы да грандиозрак итеп узыр дип уйлыйбыз инде без. Һәр елдагыча быел алып баручылар составында да үзгәрешләр бар. Хәзер алар 3 түгел, 2 генә булачак. Режиссерлар шулай 2 генә кешене калдырдылар алып баручы буларак. Аның берсе мин булсам, берсе янәшәбездәге гүзәл затлар безнең һәр вакыт алышын тора бит инде. Менә кем булыр икән, анысын әлегә әйтмичә торабыз. Тиздән безнең инде коллекциядә быелгысы да булыр. Көтәбез яңа йылдыз килгәнен 2022 елганы. 30 сын димәк 30 лауреат пирамида сәхнәсен гөрләтәчәк. Татар эстрадасы легендасы, яңа исемнәр, яшьләр өчен дә инде шактый тәҗрибәле җырчыларга да аерым номинацияләр бар. Быел исә Болгар радиосы хезмәткәрләре күзлегеннән соңгы 10-15 ел дәвамында татар җыр сәнгате үсешенә зур өлеш керткән шәхескә Үлмәс хит номинациясендә премия тапшырачаклар. Сизелерлек үзгәрешләр шулай ук сәхнә бизәлеше, ут куюларда да булачак. Бу чарага без бер ел әзерләнәбез, ул безгә бик зур вакыйга, сынау. Һәр җыр үзенчәлекле булсын дип тырышабыз. Быелгы юбилей концерты Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүнең 1100 еллыгына да багышланачак. 2 еллык тәнәфес. Пандемия чорыннан соң премия тапшыру тантанасы быел янәдән тамашачы белән бергә уза. Көтәм, әмма моңарчы караганым юк. Быел барырга уйлыйм. Раис Фасихов, Фирдус Тимаев һәм Айдар Галимов. Алар минем яраткан артистларым. Гүзәл Уразованы иркәне яртам. Карарым. Уйыштыручылар сүзләренчә, милли премия чын мәгънәсендә елның иң көтеп алынган вакыйгасы булачак. Концертка кадәр берничә атна вакыт калып бара. Ул 10 декабрь көнне пирамида концертлар залында узачак. Билетларны онлайн рәвештә, шулай ук пирамида кассаларында алырга була. Инзилә Хусаинова, Ләйсән Сәетова, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге шулар иде. Сәламәт булыгыз. Купил кэшбэк. Купил кэшбэк.
С дебетовой карты «Мир» Акбарсбанка и с кэшбэком 10% на все этот процесс никогда не остановится. Установите приложение Акбарс онлайн и оформите бесплатную карту. При первых каплях дождя или хлопьях снега даже незначительные вещи приобретают большое значение. Не обязательно уменьшаться до размера молекул, чтобы понять, сцепление с дорогой уменьшается. Следите за прогнозом. С первыми признаками непогоды будьте внимательны. Снижайте скорость. Теперь присоединиться к электрическим сетям проще, чем кажется. Зайдите на сайт сетевой компании, авторизуйтесь, подайте заявку на техприсоединение и следите за ее исполнением с мобильного устройства. Сетевая компания с заботой о каждом, с энергией для всех. Акционерное общество Tata Агролизинг запускает программу Трейд-ин. Обменяй выгодно старый комбайн на новый. Подробности по телефону 203 86 02. Успейте купить квартиру в Казани без удорожания. В ипотеку по ставке 1,9%. Акбарсдом. Дом там, где мы. Звони 212 26 76. Сезон норковых шуб открыт. В Мехамании норковые шубы с капюшоном всего 65 тысяч рублей. Мехамания. ТРК Паркхаус. Распродажа верхней одежды. Женские куртки от 4599 рублей. Мужские от 4199 рублей. РСФ. Одежда для жизни. Карта забота платежной системы «Мир» от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту забота, добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru. Hürmetli tomoshachilar, sizni 23 noyabr Saydash madaniyat uzagida jurchi kompoziter Go'zaliya ham Tataristonning ot qozongan artisti Artur Minhajevning ir-yangi aytasiz so'zlar konsertida kutib qolamiz. Tomosha Innuendo kamera orkestri qatnashida o'tacak. Rahim etasiz. Именно строители имеют прекрасную возможность оставить свой след на долгие годы вперед. Ведь дома, которые строятся ими, будут жить еще не одно поколение людей. Казанский цирк представляет с 22 октября белорусская цирковая программа «Мост». Внедорожники премиум-класса «Эксид» в «Канавто». «Эксид VX» от 4 169 900 рублей. 7 лет гарантии. Подробности в «Эксид-центр» «Канавто». 555 5555. «Эксид». Born for more. Исәнмесез, эфирда һава торышы чаралышы. Һава торышында әлегә сизелерлек үзгәрешләр юк. Җил генә үз юнәлешен һәм тизлеген үзгәртә. Daniel Master'dan яңа акция бары тик ноябрь азагына кадәр үзегез теләгән корпус җиһазына 10% ашлама белән заказ бир. Казандагы телефон 267 166. Яндекс Погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк көнчыгыш бөгелмә, Баулы Азнакайда кар явачак, уртача 6 градус салкын. Төньяк көнчыгыш Түбән Кама, Яршаллы, Алабугада катыра, кар явачак, уртача 6 градус салкын. Төньякта Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида явым төшем ихтималы, зур температура 7 градус салкын. Төньяк көнбатыш Арча, Күкмара, Балтачта шулай ук кар көтелә, уртача 6 градус салкын. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә кар явачак, уртача 4 градус салкын. Чистай, Нурлат, Мамадышта кар явачак, температура 5 градуска кадәр төшә. Җомга 1-2 градуска җылырак була дип фаразлана. Шулай ук явым төшем ихтималы зур. Сезнең өчен файдалы мәгълүмат. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантиялары һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә.
Квартиры с чистовой отделкой для тех, кто выбирает жизнь в новом формате. Жилой комплекс «Город-парк. Новые горки». 2-677-677. Горки Әмәт паркы һәм Горки метросы янындагы Новые Горки шәһәр паркы торак комплексында кулланылышка тапшырылган һәм төзелеп килешек кирпич йортларда фатирлар чиста һәм дизайнер эшләнмәләре белән тәкъдим ителә. Тулырак мәгълүмат 2-677-677 телефоны буенча. Грань төзелеш компаниясе. Башкалабыз Казанда кар явачак, уртача 5 градуска кадәр салкын. Җил көн чыгыштан атмосфера басымы төрекмеш баганасының 758 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма чадымлылыгы 78%. Җирнең магнит кырытыныш. Бүгенгә менә шулар. Сау сәламәт булыгыз.